Илмира Амировна, хәерле көн. Хәерле көн. Илмира Амировна, бүген республиканың хезмәт базарында хәл нинди? Бүгенге көндә республикабызның хезмәт базарында ул хәлләр стабиль, чөнки безнең эшсезлек саны кими бара. Бүгенге көндә эш белән тәэмин итү үзәкләрендә 10 меңнән артык кеше учетта тора һәм шул ук вакытта безнең эш бирүчеләр 40 меңнән артык төрле вакансиялар кабул итә ала һәм без һәр эшсез кешегә 4 төрле вакансия кабул итә алабыз. Һәм алар төрле тармакларда, күбесенчә 14 меңгә якын вакансиялар җитештерү тармагында, аннарсын безнең 5 мең төрле вакансиялар алар төзелеш тармагында, транспорт тармагында 3 меңнән артык вакансия. Соңгы 2 атнада вазгыять үзгәрдеме? Эшсез калабыз дип мөрәҗәгать итүчеләр булдымы? Юк, соңгы 2 атнада менә безнең 10,200 бүгенге көндә менә 10,100 эшсез калган кешеләр учетта тора алган кешеләр. Чөнки безнең әйтәм бит 40 меңнән төрле вакансиялар бар. Ихтыяҗга караганда тәкъдим 4 тапкырга күбрәк булып чыга. Ләкин бу күп очракта укыту таләп ителә бит, өстәмә уку кирәк. Менә бу эш ничек оештырыла? Эшсез калучылар ризалашамы аңа? Безнең бөтен Россиядә, безнең республикабызда милли күләм милли проект эшләп бара, демография дигән проект, һәм без бу проект буенча кешеләргә яңа һөнәр бирәбез, укытабыз аларны. Төрле һөнәр буенча ул бөтен һөнәрләр безнең хезмәт базарында кирәкле дип санала, һәм кеше, әйтик, менә шул платформа буенча, Работа в России буенча платформасына кереп, интернет аша үзе өчен ниндидер һөнәрне сайлап алырга шундый мөмкинлек бар, һәм аннарысын инде яңа һөнәр алып эшкә урнаштыра, һәм ул аның өчен ул укып бетергәч эшкә урнашырга тиеш 100%. Шулай түгел, мин укыдым һәм менә 2нче елга бүтән һөнәрне алырмын. Юк, укыйсыз икән милли күләм проекты буенча, демография проекты буенча, аннарсын эшкә урнашасыз. Уку торган программалар, алар хезмәт базарында бик актуаль. Чөнки кеше бүген эшсез калса, аның бит тормыш дәрәҗәсе дә кими, һәм инде кешеләр өчен ул эш алу, хезмәт булу, яңа һөнәр алу, ул аның тормыш сыйфатын үзгәртү дигән әйбер. Бүген көндә эш эзләүнең нинди алымнары нәтиҗәле? Бүген күбесенчә кеше интернетта аша эшне эзли. Шуңа күрә безнең бар бөтен Россиядагы бер цифровой платформа, ул Россиядә эш дигән, Работа в России, һәм ул платформада эш бирүчеләр дә кешеләрне эзлиләр, үз өчен хезмәткәрләрне эзлиләр. Шулай ук кешеләр үзенең резюмеларын, вакансияларны, төрле вакансияны карый ала. Эштән азат ителү очракларын, я тулы булмаган эш көненә күчү очракларын министрлык күзәтеп барамы? Без бик нык күзәтеп барабыз. Бу безнең өчен шундый беренче актуаль эш дип без аны саныйбыз, һәм без эш бирүчеләр белән нык элемтәдә торабыз, һәм закон буенча эш белән тәэмин итүче аның ниндидер үзгәрешләр була икән, производствода киметә икән ул үзенең эшләрен, ул 2 ай алдан, индивидуаль предприниматель 2 атна алдан эш белән тәэмин итү үзәгенә хәбәр итәргә тиеш. Әйтик, ниндидер простойга китәләр икән, 3 көн эчендә шулай ук безгә хәбәр итәргә тиеш. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Рәхмәт.